не надо. Вот я ищу как раз. Вот так стоит. Еще лучше вот сюда капельку. Левее. Вот. Нет. Нет, туда не надо. Вот здесь. Все, жидкое. Больше никуда не надо. Да. И это, ну, радиус небольшой только. А тут, куда уйдешь, света мало. Короче, надо же. Где-то ходится, и у меня есть все фотографии, и просто за то, что он учит, а сам кто просто столкнуться с вами случайно. А то есть не могу, где-то не могу задать. Я даже не могу, я такая в какой-то момент, как тогда вошла, у нас вместе сбивается. То есть я же слышу, Ну, конечно, там они не распущенные были. Вот это. Нет, я имею в виду это, ну, тогда я ездил, Нет, в Елабуге это производство показывает. Так, Ну, нет, там... Да. Да. Не, буквально пару просто Забила шагом, ключи быстрее. Я когда не была, пора пишет. Тут моё терпение Буду я вам раздать любви. Сильными легкими буду я вам раздать любви. Hasselblad, Hagelbad. Я бы сказала плохим словом. Раз. Супер. небольшой ревер есть. Р. Да, хорошо. Intellektual harbiden ıssız yaptık ermesima. Bu yer iden zenger
уже люди пришли, потихоньку. Ремзье, у вас все? Вы сидите? Ну да, я говорю. Конечно. Ну, вы сама вас хватит, как только... Нет, да, ради бога, ты сядь. Ремзье, все, мы впускаем в зал. Ремзье, пожалуйста, рассадкой гостей тоже займитесь, потому что я внизу штрафную. Вот так стоят пакеты, туда садятся только награждаемые. Мы сейчас их пускать будем? Все уже, да? Все уже. За 20 минут сейчас? Да. Может быть, это куда-нибудь пересесть сюда, потому что камеру будет поворачивать, зал снимать. Да, то есть мы тут не знаем, да? Я буду... Это... Нет, не получится. Сюда лучше сесть. Ладно. А вот так обойти можно. Ты ходить будешь, да? Я нет. Нет, я имею в виду. Слава, ты Я ходить не буду. Ну тогда куда-нибудь. Я вот здесь только. Еще на одно место хотел пересесть. А то ты будешь как награждающий. Награждаемый. Это вот награждаемый. Я шучу, что так. Вот, спасибо. Ой. Зачем этот прямой трансляция? Он просто на камеру висит. А? Ну, потому что что не видишь, что ли? Что? Ну я вижу. Ну, Давай, нас. лучше сделать классный сюжет, Да, конечно. с одной точки все снимать. Давайте, проходите. Согласен, мы же не телевизор. Мин глюзеем на утро. Зарезервировано. Для пленушнер, пожалуйста, вот с пакетиками это ваши места. Где в пакетике надо утром, Ой, Толя, я извиняюсь, это, не перезвонил, потому что я сейчас уже на другой съемке оперативной. Алло, ты меня слышишь? Ага. Ну что, вот смотри, ну, Оль, если мы с семьей приедем, ничего будет? Если мы, жена и ребенок приедем тоже. 8 лет ему 8. Ладно, а, слушай, еще такой вопрос. А там с ночевой можно остаться? Потому что смысла нет, Оля сейчас это не за рулем, вот, а если я там сидим, есть пока. Да? Ну, в общем, смотри, в общем, Оля сказала, если вот ребенок будет, ну, мы вдвоем. Вот. Схватить, взять 2 человек, ну они не крупные, потому что у меня вот кресло. Ну давай ближе это, ну в пятницу ты мне конкретно адреса скажешь. Ага. Ладно. Понятно. Там сколько народу будет? А? Народ сколько будет? А, вместе? Ну, 9 будет, наверное. Да, ну да. У тебя Wi-Fi-то есть? Ну, у него будет все это. Android там сидит, играет лично. Да. Ну, мало ли откуда, их главное откуда забрать. Ладно, давай в пятницу уже конкретно договоримся. Давай, если у меня не будет форс-мажор, конечно. Вот. Сюда нет, сюда нет.
Я буду зал снимать. Убедительно. Вон там места есть свободно, вон там первый ряд. Сам отаховский. Интернет нормально работаешь? Ты видишь? Нет, я тебя Зачем я Рамиле позвонил, сказал, все нормально. что-то тормозит. Скажи. Нет, это... Я не про это. В целом ты имеешь в виду? Нет, там даже знак Зачем интернет тогда? Ничего, спасибо. Как вы сами? Да, держимся. Бесходный вопрос. А? Я? Я что-то особо так. Нет, Ну понял.
будет? А? Около 15 лет, 12 лет. Я думаю, быстро. 1,5 часа? Нет. Основная часть это будет вот эти выступления, мне кажется. Награждение. Ну, не всегда. Впрочем. Я делала такие. Вот присаживайтесь. Сколько будет? Час? Час. По плану награждений не жди каких-нибудь танцевальных. Я здесь сложно отбиться, здесь свет разный.
Что так меня изучаешь? Что так меня изучаешь? Нет, я после вопроса. Жылда интернетта татар телле видео контент зур тизлек белән артты. Татмедиа Junior проекты кысаларында YouTube өчен 582 ролик төшерелде. Бу нәтиҗәгә Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән ирештек. Балалар, яшьләр, өлкәннәр, интернетта татарча контент ясаучылар без генә түгел. Һәркемнең үз юлы, үз карашы, үз аудиториясе. Тик максатыбыз уртак. Татар телен саклау һәм үстерү. Тамга саны. Интернетта татарча контент җитештерүчеләрне бар. Татарча, заманча, креатив.
Ағасыз. Исәнмісіз, әссәламу алейкум. Hayırlı gün deyip biz de sizge yaşarız dostlar. Hamide biz sizinle bilen bugün birinci Tomğasının topşuruğu tantanasına jıyıldık. Sizin alkışlar özünüzge. 2021 yıl doğumunda internette tatar tilinde video kontent hazırlayıcı şahıslar hem proyektler şoktu arttı. Yeni blogerlar borluqqa keldi, yeni proyektler turmuşqa aşırıldı. Şunысы seyindire, sosyal şirketlerde tatar tilli kontentinin ne derecede muhim buluğun devlet yetekçiliği de yakşı anlayı. Tatarstan Respublikası Prezidenti karşındağı Tiller Komisiyası bu işenlikle zor ülüş kırttı. Mesela uzgan yıl 2021 yılda biz Tatmedia Junior bilen yeni proyektler şanga aşıra başladık. Hem bu Tatmedia Junior proyektin turmuşqa aşırdı. Nәкъ bizning Tatmedia Aksionerlar Jamiyeti sosyal şirketlerde bağlar, üsmerler hem yaşlar üçün tatar tilinde uyuşturuluşu topşurularını işlerge deyip özünün güçün hem yardımını tapşırdı. Tüm maksat bugünkü günde bizning eng yaxshilarini Tomğasını bilen bulaklау. Sizden alkışlar. Haminde Tomğasının topşuruğu tantanasını başlar için sahnege Tatmedia Agentliği yetekçisi Selim Gareyev Oydar Gareyev'i çağırdı. Hürmetli dostlar, men fırsatdan faydalanıp birinchi so'zdan bizni qiz qardoshlarimizni qutlab ketasim ila bugun shunday motor bayramga yaqinlashib kela ham boringizga yoqdi oshiq ko'ngillar ham qirg'izdan bilan sizni yaratgan hurmat etgan osilligingizni ko'rgan kishilaringiz bo'lsin har vaqt ham kunda kun sizga baxt keltirsin har kun sizga. Gidip gidersen bu pek zor iş vardı buna Marakdoş'ta dağımda kal. Rahmet edip duyalım şimdi. Sizden varıp dağım prezidentimizga buna ağınap etken sözün tağıp olsun etken sözünü işitip bizden buna dileklerini bütünüsün dünyaya aşırıda hem birgeleşip şunday zor proyektlaşlarga mümkünlük bulganımız için. Barınızga da rahmet dilek bilen qatnaşkanınız için. Hem gelecekte de devam ettirgen barımızga da dilek hem tağında üstelip tatar muhitin, tatar dilin tanıtırlar. Barımızga rahmet. Alkışlar. Hamide жылы сүзләрегез, ихлас теләкләрегез өчен зур рәхмәт сезгә, Айдар Сәйет Гәрәевич. Шулай ук без үзебезнең зур рәхмәтләребезне Моңгол театраль мәйданчыгына да җиткерәсебез килә. Моңгол Казандагы уникаль театр мәйданчыгы һәм аның биредәге тамашачылар һәм рәссамнар бергәлеген җирле һәм чакырылган рәссамнарның кросс-жанр спектакльләре, лабораториялар һәм белем арттыру программалары аша үстерә торган иҗат төркеме. Шулай ук заманча милли театр үселеше. Без нәкъ шул мәйданчыкта хәзер һәм аларның спектакльләренә рәхим итә аласыз. Sizler 2021 yılda YouTube sosyal şirketleri zor tempolar bilen üse başladı. Biri de tatar tilinde birisinden birisi kızıklarak proyektler barlıqqa kildi. Şunысы şart, balalar için de, üsmerler için de, hem yaşlar, ülkenler için de topşurular şaftı kübeydi. Hem biz Tatarcha YouTube kanal nominatsiyasında бүләкләүне başlap җибәрәбез. Һәр бер блогерыбыз безнең видео визиткалар ясады һәм без аларны хәзер карыйбыз һәм җиңүчеләрне бүләкләп барачакбыз. Сезнең алкышлар һәм безнең беренче җиңүчебез ул Фагыля Шакирова игътибар экраннарга. Ең популяр видеохостинг. Тормыш мизгелләре дип аталган татар каналы 2 ел эшләү дәверендә 47300 тамашачы туплады. Канал татар милләтенең тормышын, гариф-гадәтләребезне, динебезне, гаилә кыйммәтенең асылын чагылдырган тапшырулар әзерли. Мин Татарстан белән генә чикләнмичә, чит төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең тормышы белән таныштырам. Бу максаттан Башкортстан, Чувашстан, Пенза өлкәсе, Удмуртия һәм башка регионнарда командировкаларда булдым. Казан кунакларын тәрәмәчеләр белән каршы алдылар.
Эш хатыны булган дедушкабызның, поэтому гаилә зур. Әби диләрме, дәвәне диләрме? Аникай. Аникай. Ne diyeler anağa var? Zeynep. Atanagıl. Zeynep. Allah verdi. Allah bildi. Bik burunlu sanalaralar gibi görünür. Ama bu se algan bulgan bir bay kişi. Bu se siyer bilen deşki, kümer bilen deşki. Если бабайла я лошадцам настоящий зияльзе, он на волосы на лосу форму да китере. Бик яраталар әнә бөтен атларыбыз килә җыела башлады. Bir de kalkın düşüne çıkmadım. Bir iş günü çıktım buraya kalkın düşüne. Kız dayakta da buldum da şu anları. Dediler korayım. Tarafından bik жылы kabul ediler. Aralarında 200-300 mingə yaxın qarı jığanları da var. Alkışlar Hamidimiz sahnədə görünə. Fagula Başakirov onu çağırıb qalabız. Әйдә güzel безнең яңа Хамиdə Томга санан сезгә тапшырабыз. Рәхмәт. Үзегезгә Фагыла Башундай шәп контент ясаганыгыз өчен Хамида алга таба да сезгә зур уңышлар теләп калабыз. Алга таба дәвам итәбез. Киләсе җиңүчебез безнең Татар Информ. Шулай ук игътибар экраннарга. Alkışlar, bina konsertlardan, şoralardan, matbuat konferensiyalarının turı efir, һәм аларның язмалары, интервьюлар, шулай ук күпләрегез ишеткәндер, гадел әңгәмә проекты шулай ук Татар Информныкы һәм аларның каналларында язылучылар саны 42 меңнән артык. Һәм бүген дә без Татар Информда туры эфирда YouTube'да. Татар Информ, сезне сәхнәгә чакырабыз. Рахматымны жеткерәсем килә иде шушында мөмкинлек тудырган Татмедиа акционерлык җәмгыятенә менә бу онлайннарда булдыру мөмкинлеге тудырган безгә җиһаз алган һәм менә онлайн эшләү безнең мөмкинлеге туды. Моны эшли башлаган вакытта безнең ул кадәр без укучы җыя алырбыз дип уйламаганда идек. Чөнки YouTube'да татар укучыларын җыю бик кыен. Шулай да менә хәзерге вакытта безнең 42 мең укучыбыз бар. Рәхмәт, барыгызга. Үзегезгә рәхмәт. Күз алкышлар Хамида чираттагы җиңүчебез ул безнең Камал театры. Әйдәгез экраннарга карап үтәләр. Камал театрының YouTube каналы Татарстан театрлары арасында иң популяр канал. Безне бөтен дөньяда әндәр спектакль язмасы. Без инде күптән архив спектакльләр безнең видео язмаларын каналга урнаштырабыз. Хәзерге вакытта алтын коллекция плейлистында 35 спектакль урын алган. Шулай ук каналның популяр плейлистлары арасында әле проекты да бар. Ул проектта Татарстанның күренекле җәмәгать эшлекләре белән татар мәдәнияте турында сөйләшәбез. Әңгәмәдәшләр арасында Мин Тимер Шәймиев, Салават Фатхетдинов, Нурбек Батулла һәм башкалар. Проектның миссиясе татар сәнгатен популярлаштыру. Атна сайын уздырыла торган онлайн трансляцияларда артистларыбыз белән әңгәмәләр уздырабыз. Шулай ук татар театрының күренекле шәхесләре турында сөйлибез. Россиядагы иң борынгы милли театрларның берсе булган Камал театры вакыйгаларыннан хәбәрдар булу өчен безнең каналга язылыгыз. Шулай ук сәхнәбез шат, исәнмесез. Сезне чын күңелдән котлыйбыз Хамида. Әлеге Томга сыны сезгә киләчәктә уңышлар килсен. Бик рәхмәт. Рәхмәт
булыр икән, карабыз экраннарга. Yolqin, Bunibu, Uramda, Tug'lon, So'rov gibi kanallarda yosh o'smirlar ham yoshlar uchun turli janrdagi to'rtcha konsert eng populyar topshiriqlar Limon, Mo'nbato, Hayda kechib, kurashtirma musobaqalar va boshqalar ham boshqalar. Болса, бүгінгі күнде енді ол журналға түгіл, ол мультимедиа редакциясы деп айтырған екен, біз енді ютубта міне соңап кеттілер, бик көп каналдар һәм тапшырулар алып барабыз. Шулай TikTok, Instagram кебек социаль шелтәләрне дә яулыйбыз. Һәм безнең төп максатыбыз ул яшьләргә мәйданчык булдыру. Ул төрле форматта һәм төрле жанрда. Һәм алга таба да бу эшне алып барабыз дип уйлыйм. Рәхмәт, килгәнегезгә зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, биште алкышлар безнең номинантларга һәм инде киләсе видеоны карау өчен экранга игътибар. Yıldız meninde balalar şimdi belki bir nersede anlamıyorlar. Onlarga telefondan başka bir nersede gerek mi? Kitapta okumalar, tatar şişeleşe bölmüler. Gönlümün jimine de yalmıyorlar. Ama şu internette oturuyorlar. Sizdir siz. Siz haklı. Annemin özümün 5 yaşında okuy bile. Hatta başka balalarını da öğretti. Anlaşılar. Yarar. Oy, bütün problemalarını kışkırlı Zübeyde'ge halitesi. Aydan zmin etken uyanılmayız. Şunu eylesin, hani de uyudu. Eyde, Zübeyde, eyt, nindi uyan? Benim arttan kabatla barınız. Et. Әйе, онлайн білім алу тезірек хамшайлара. Алиса әдемге. Алиса. Мен сізге нешік булыша алам? Бош мен нешік шестаталы? Хәзір ізлейм. Sabantoy.ru сайты язуынша, кішінің баш мие керексіз мәгълүматны үзе юкка чыгара. Тешіктіріп, шулай ойлайым. Менә миңа дуалилер бирә акча. И әни хамар шу акчаны алып үзенең киемнәрне һәм косметикага шуны әрәм итә. Ничек телим, шулай эшлим. Пляж волейболы белән кызлар да малайлар да шөгыльләнә ала. Без зирәк Күрәлем, бу нәрсә икән? аяклары 8. Әйе шул. Бу 8 аяк. Кабатла. 8 аяк. Әфәрин. Ağaçın yaprakları, jilise yava yaprak, bizim matım şakları, sarı sarı sapsarı, ağaçın yaprakları. Biz başka türlü. Әфир бақарағыз мұслар қызғыл сары түсіні алған бір күйме ясады, алнарысын шуды зор. Biz bilimni türlü kanallardan alırız. Көк Денис, Қара Денис. Көк Денис, Қара Денис. Көк Денис болса ол көкте тұра тұрған Денис, Қара Денис болса жын. Biz o kireçek, biz o şın.
барлык. Лайк. Көчле алкышлар кирәк. Уникаль контент. Кабинда мин әлеге зур команданы биргә чакырырга телим. Монда Салават күпере һәм Сабантуй журналы редакциялары. Карагызлар күпме? Көчле алкышлар арасында без сезне үзегез орыннарыгызга озатып калабыз. Рәхмәт бик зур итеп. Хайбеков, hürmetli tomoshabchilar, Qiyamoflar qizg'ira taqdiruning chiraklari jarishini kirishamiz. Әйдәгез, эшкә узык, һәм мин сезне театр белән якыннанрак таныштырам. Аның яңа этабы Лев Николаевич Зипиров белән башланып китә. İcazda ki bu iş kutlanmalarında burada ben birinci şehirlerinde 4. sınıfta okuyan. Su kerak ko'p jonbek bora suyu sirada. Ballar hamısı baslar kursağında resimini alır. Gözlerim seni görer, duymasak önemli duymaz. Son gözlerim seni görer. Sazlar, Deniyev, Fazan Kulağı'nın instruktörü. Hem başkalar. Бик зур рәхмәт. Без инде журнал чыгарырга Biz YouTube kanallarda гына эшләмибез, шулай ук менә шундый руслар әйтмешле шикарный журналда чыгарабыз. Рәхмәт бик зур итеп инде журнал редакциясына һәм инде чын күңелдән дуслар җиңел истә дип аталган музыкаль композициялар белән Караш төркеме сезнең өчен көчле алкышлар. Dostlar bu yaşam ağır tügen, yılsak da durum bulan şinger. Yaşlı dertli kaydı günlerde, halkımız biraz yüreklerde. Mekan derler kileşerden. Uz yüreğine yığılsan dur, uzun lekine dur. Yüreğin aşkların olsa, izler aşk bükümlükler. Kalbimde bir çapta, güçlü tutmak var akılda. Ağırlıklar vakıtlıca, güçlülerden narkoşa. Караш төркеме. Рәхмәт, бәйрәмләр. Biz инде алга таба дәвам итәбез һәм безне һәм ирекле рәвештә иҗат итәбез. Номинантларны билгеләгәндә сәхифәләрнең татарча, заманча, иҗади һәм файдалы булулары күздә тотылды. Һәм берничә мизгелдән соң без иңнәрнең исемнәрен беләчәкбез. Игътибар экраннарга.
Так, дуслар, ага, менә эшләп киттем. Димәк, видеоны без бераздан соңрак карап үтәбез. Шулай бит. Хәзер әйдәгез исемнәрен әйтик. Кемнәр безнең иң беренче итеп әлеге номинациядагы бүләкне ала? Юк дип әйтәләр. 1 минут сөйләшеп торырга. Беркем дә белмисез. Илнарны белә, Олеся, Илнар сине беләйме? Sharp Label дигәнне ишеткәнегез бармы? Менә безнең TikTok буенча Sharp Label эшләп киттем. Instagram артистлары, Instagram блогерлары кемнәр безнең Иназ Габидуллины күрәм. Исемәгәнсездер. Ләйсән Хамадинова менә Кукмара кызы, без инде аның белән Иде журналы редакциясеннән мин авылда калам тапшыруында төшереп килгән идек. 3 бала анасы, хатын, шулай бит. Әле ул бизнес белән дә шөгыльләнә, әллә ниләр сата язучылар. Иң кызыклы яңалыкларны халыкка татар телендә җиткерүче аккаунт Роберт Исламов, Гүзәл Зиятдинова, алкышлар. Instagram аккаунтлар буенча җиңүчеләрне билгеләр алдыннан сүз бирәсез килә һәм инде сәхнәгә Татмедиа агентлык җәмгыятенең игътибар итмәгез. Менә монда кайбер кешеләр аңлап бардыр нәрсә өчен бу проект эшләнде дип. Гомумән беренче әйтәсе килә безнең Маратгош зур хыял бар иде фестиваль оештыру. Фестиваль ул нәрсә? Менә бүгенге көндә беренчедән сезнең кушуыгыз нигезендә узган елда Татмедиа Junior дигән 30-дан артык проект барлыкка килде. Социаль эшләрдә эшләүче. Безнең белән хезмәт тәшкил итә. Ләкин безгә кунакка килгәннәр. Шулай бу дария интернет дариясы көннән-көн арта. Безнең хыялыбыз булды менә буларны бер площадка җыеп, барлап, тамгалап чыгарга. Менә шуңа исеме дә чыккан тамга дип. Тамга без менә санаганыбыз бар. YouTube өлкәсендә, Instagram, TikTokта 50-дән артык кеше эшли, контент җитештерә, җитди рәвештә чын татар телендә. Буларның күпчелеген без монда чакырдык әлбәттә. Менә күпчелек кайберләре килә алмады. Фестиваль нәрсәгә кирәк дигән сүз. Безнең бу өлкә бик тиз үзгәреп тора. Социаль эшләрдә эшләү. Һәрбер технология үзгәреп тора. Безгә инде аралашу, үсү, тәрбияләү, бер-беребез белән күрешү, яңа технология өйрәнү булачаксы кирәк. Бәлки без мөмкин булса, алар берсе килә алга таба моны дәресләр, мастер-класслар форматында эшләргә җыенабыз. Беренче, менә бу тамга, монда инде без чакырган безнең кунаклар, актив эшләүчеләр, кем даими рәвештә интернетта контент җитештерә, ничек татар телен үстерергә соңлый. Мин сезгә Аллаһта әйттем, хәзер ул сүзне кабул итсәм килә, хәзерге яшьләр тулысы белән алар телефонда, интернетта. Гомумән менә бу буын инде тулысы белән ул бөтен дөньясы аның шул телефон аркылы. Шуңа күрә әгәр дә без татар телен популяр итәсәк, сезнең булышып эшләгән проектлар калган татар җәмгыятенә дә тәэсир итте. Безне күреп, башкалар да активлык күрсәтә башладылар. Без бер-беребез белән аралашу, бер-беребездән контент ясау, ул аудиторияны арттыра башлады. Әгәр дә соннара карасак, 1 ел дәврендә татар телле контентны караучы аудитория арттыра. Бу килгән сан яңа проектлар килә, яңа контент. Көннән-көн моны артып тора. Шуңа күрә бу эшне дәвам итәргә кирәк. Иң мөһиме фестиваль турында әйтәсем килә, сыйфатны арттырырга кирәк. Безгә өйрәнергә кирәк. Күреп торасыз, рус телле аудитория ничек үсә, рус телле блогерлар миллионлаган аудитория җыялар. Чит илләрдә бу тагын да зуррак. Менә безгә дә артта калмаса кирәк. Безгә дә татарга да артта калмаса кирәк, заманча телне өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә менә шушындый проект балка килде. Уңышлар, рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт итәбез. Кеш алкышлар, Шамил Җуматович. Һәм инде без Instagramда милли аккаунт дип аталган номинациядә бүләкләүне башлап җибәрәбез. Беренче видео. Тагын мен едім. Сен кем деп сұрау берділер. Мен ғади туры сөзінен өз сөзді атақас. Her нәрсеге өз фикірі болған, her нәрсеге юмор көзінен, сатир көзінен қараушы атақас. Қорықмас, туры сөзді өз өзінен келе білуші, өз ирониялы атақас. Ал олғынсы кейін жәрбек. Гифкаларсыз, розыгрышларсыз, бар тек өзінің телем арқасында ғана подписчиклар жиған атақас. Білесің бе? Телім deyip жанатушы, татар телім deyip, мишар телім deyip жанатушы атақас. Сары түс яратушы атақас. Һәм ниһаят сағынған сайын елаушы атақас. Міне, бұл шында атақас. Рафис Хоман атақас. Сізді
студиягә чакырып калабыз һәм инде чын күңелдән котлыйбыз. Самга саны бүген сезнеке. Алкышлар. Hayırlı gün muhterem millet. Selam. Bu tağın minel. Her günü şu, her videonu şöyle başlayayım. Hem minel digeç, her bir kişiden öyle yolgu söz ettiğine hepsi deyip, nice mertebe yazarlar. Bu mahsus şu işleyen bu tağın minel diye etken söz, mahsus halkının ihtibar müziğe yöneltir. Varızda da hayırlı günden, varızda da yoktu kileşek. Rahmet. Үзегезгә рәхмәт һәм инде киләсе җиңүчеләрне билгеләр өчен шулай ук игътибар экраннарга. Ватаным Татарстан. Yazılışçılar sonu 37 binden артып кеткен. Instagramda татар телендә мөһим вакыйгаларны яктырталар, яңалыклар җиткерәләр, төрле чаралардан видео репортажлар. Рәхмәт сезгә бик зур итеп һәм ишегездә инде авыз абыда уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт, бик күңелле, матур кешеләр җыелган чара. Барчабызга да тынычлык турында язарга, күрсәтергә һәм сөйләргә насыйп булсын. Уңышлар. Рәхмәт һәм инде чираттагы видеоны карыйбыз. Настройка бар. Кирәк түгел алтын көмеш, кирәкми тахты да. Ой, бля, так красиво. Ну, красиво просто, я не знаю. Давай, киттек ма? Бокс шоу дәмә. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Сәлам дуслар. Güzel, пожалуйста, юридика язма. Мына ашыклау өчен нинди тикшерү уздырасы булган икәнсең, Роберт? Димәк, шундый тикшерү уздырганнар бит. Аты миндә социолог инде. Син Девани буласың инде, или Эбики буласың? Ансы вакыт җиткәч искәләр. Башыңны катыклар. Роберт безне хәзер точно киләләр дип әйтәчәкләр. Әйтеп күрсәк шираттан ялмак. Шукрым. Син башка сүз өйрәнмәдең шул английскидан. Аңа шул Z дип сөйләшә. По 3 новости, итого 9. Ой, я хәзер шарт булмыймын. Шундый корым орлар монда. Сау булыгыз, һәм сезгә ошады. Кыз булдымы? Алкышлар. Айда, ана без хәзер күрсәтик. Ярый. Яңалыклар сезгә ошагандыр дигән үмиттә калабыз. Һәм киләсе чыгарылышыбызны да көтеп алырсыз бит шулай. Алис башлаган? Юк. Татньюз порталы әзрәкенә компьютер кызык икән монда шәп контентны күрсәтә алмый, ләкин бу инде безнең блогерларның аккаунтларына киреп, аларның видеоларын яхшы сыйфатта карарга бер сәбәп генә. Гүзәл Зиятдинова, Роберт Исламов, Кышлы алкышлар. Ассаламу алейкум, баршагызга да җәмәгать, шундый уңай бәя биргәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә һәм инде форсаттан файдаланып, әгәр дә инде сез татар телле контентны күзәтәсез икән, мин әйтәм дәвамында кыюлыгымны атлам инде 80-90 проектына да игътибар итегез. Ярый, җәмәгать, сезгә бик ошар атагызга. Бүген безне менә шушындый креатив заманча таңга белән билгеләп куйдылар. Алга таба да шушы таңганы югалтмыйча, матур, актуаль, дөрес контент булдырып, бергә аралашып, шулай эшләргә язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Казатабыз Кышлы алкышлар арасында һәм инде чираттагы видеоны карыйбыз. Сылларда кызык түгел. Сәлам дуслар, минем исемем Билназ, үзем турында кыскача. Күпчимдә мактанырга яратмыйм. Тонлыклы күкмар аякларымнан булам, күптән түгел 28 яшьне тутырдым.
Өйләнгән хатыным Гүзәл белән улыбыз Илданны үстерәбез. Кызык-мызык блогын 2016 елның языннан бирле алып барам. Шушы 6 ел эчендә бик күп вакыйгалар булды. Шуңа күрә язылучылар да блогымдагы үзгәрешләрне күзәтәләр, шуңа да карамастан минем белән бергә кала бирәләр. Рәхмәт аларга һәм рәхмәт сезгә. Телефоннарыгызга тикәлеп утырмыйча бу видеоны карап утырганыгыз өчен. На всякий случай минем телеграмдагы каналыма язылырга онытмагыз. Подача, подача. Ильназ Габидуллин, это научно-исследовательский институт, Мантуқар турында Ильназ Габидуллин, татар телендә контент язды, үзе дә блогер, хатыны да блогер, бүтән гаиләсен блогер итеп бетерде. Шулай бит, әйдәсеннән бер ике сүз. Барыгызга хәерле көн. Иң беренче чиратта зур рәхмәт әйтәсем килә. Безне шулай хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен, кутлаганыгыз өчен, табалаганыгыз өчен. Нәрсә әйтәсем килә? Biz менә блогерлыкны башлап җибәргәндә, бу 2016 елда иң беренче рәсми рәвештә татар блогерлар дип үзебезне әйткән кешеләрдер инде без, һәм шул вакытта бөтен кеше көләдер. Кем соң бу, нәрсәсең булар? Авылда бөтен кеше анда әниләргә әйтәләр, янда туганнарга әйтәләр, Илназ нишләп йөрү, нишләп кайтып йөри. Хәзер Кукмара районы Вахит авылына кайтып барагыз. Ярты авыл блогер белән тулды. Мин шуның өчен бик сөенәм. Җитәкчеләребез булышканда, менә шулай безгә гел теләктәшлек итеп торганда, җитәкчеләрдәге татар контенты, татар блогерлары интернетта бик рәхмәт сезгә. Кушар котлыйбыз һәм алдында дәвам итәбез. Sağınıdım, avlımının yemyeşil şilemli uğramı. Şuram uylatıp, koykanı da uylanıp, yaşlıkke koykanı kübün ulanır. Şuram uylatıp, koykanı da uylanıp, yaşlıkke koykanı kübün ulanır. Республика районлары авыл тормышы төрле оешмалар турында сөйли һәм язылучылар саны 147 Күп әйтмим, тик язам. Бу бүләк минем өчен бик мөһим. Язылучыларыгыз әз булса да, просмотрларыгыз әз булса да, татарча язарга тырышыгыз, татарча мәгълүмат эзләгез интернеттан, татарча контент карагыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сиңа, Ринат, бик зур итеп алатаба дәвам итәбез һәм чираттагы видео. Артистлар тормышы турында сөйләде. Шулай ук төрле социаль темаларга багышланган баяннар төшерәләр. Һәм инде Дивания Критиковна белән Җиләк Кышканованы рәхмәт кеше юктыр. Алкышлар! Бәлки киресенчә. Саламатсыз, хәерле көннәр. Бик зур булдыгыз. Булай тамгалар алырбыз дип уйламаган идек, үмәт итмәгән идек. Гомумән пандемиягә зур рәхмәт. Шундый видеолар килеп туганына, килеп чыкканына. Русча әйтмешли, не было бы счастья, да несчастье помогло би. Хәзер инде әйтәсе килә шуны. Рәхәтләнеп иҗат итер өчен, күңелле видеолар төшерер өчен
Күңелдә тынычлык кирәк, илдә тынычлык кирәк, күкләрнең аяз булуы кирәк. Менә төп фикер шул. Зур рәхмәт сезгә. Син үстисеңме? Зур рәхмәт. Мондый тамгалар биргәчтен инде моннан соң да тырышыбрак, тагын да канатланыбрак эшләрбез дип өметләнәбез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт җәһәт. Зур рәхмәт. Безнең узышчылар икәнне дә онытмабыз, яме? Рәхмәт сезнең алкышлар. Һәм инде алга таба дәвам итәбез. Һәм чираттагы видео. Qaramsa, benim isim Vasiliy. Men Juray olacağımda işleyip, Instagram'da bizimle nesneler işleyenler de buna koyan basıda işleyip, tamam, hadirin Muhammed'den şekilde hadirin tutar. Buna Instagram'da premiumuna 2 yıl para gidemin, şu devir içinde 54 bin şey yapıldı. Hemen de ortak para şekilde siz de yansımamız, ondan nindi eller bulganın görüp bilip bakırsınız. Авылда яшәүче тракторист блогер эшендә булган кызыклы вакыйгаларны, һөнәри үзенчәлекләрен, машиналарны ремонтлау буенча видеолар төшерә һәм язучылар саны 54 меңнән артып киткән. Василий Иванов. Шушындай бүләкләүгә чакырганнан соң безгә рәхмәт. Менә кайбер видеоларны бик кызган кие куйгалыйбыз. Менә алай итеп кызган кие куярга кирәк түгел икән. Менә Рәхмәт, Василий Иванов. Иногда дәвам итәбез безгә шулай игътибар экраннарга. Кукмара yoqlarından sof totar tilində özümнең blogumda olub baram. Yazılışlarım менә шушы татар телендә матур итеп сөйләгәнем өчен дәгел мине бик яратып карыйлар. Менә сизеп торам инде, иртә белән үпкәләткән өчен гафу үтенәсе килә моның. Җай гына таба алмый идем кабырсына. Кыюлык җитмиме моның, гафу үтенергә көтәм. Ничек кенә йоклап китәсең инде. Иртәгә тагын да эшләр алыштырасы бар. Күпме расход. Гөмәле бу бәрәхәт. Ләйсән Хамадинова татарча кызыклауга айлаштырыла ире белән язучылар саны 103 мең. Һәм әйтеп үткәнчә 3 бала әнисе. Алкышлар. Рәхмәт бик зур. Кукмара якларында блогерлар бик күп индалар. Шушындай чарага, тантанага чакырганыбыз өчен җитәкчеләргә рәхмәт, язылышчыларыма рәхмәт. Менә мәрхүм әбим әйтер иде, Казанга китеп тәгән. Әгәр дә тел сындырып бушка сөйләшкәнен ишетсәм, смотри аны дип. Менә шуның өчен әбимнең сүзләргә кулакта инде, татар телен бөтенесе белсеннәр, аны танытырга дип тырышабыз һәм алга таба да шушы тамгага топ төшермичә матур итеп Instagram битен алып барырга язсын. Ләйсән Хамадинова. Һәм без алга таба дәвам итәбез. Barınızda selam. Benim isim Haydar Gümüdür'le hem min blogger. Niye değilsiniz? Cevabı bir vade çünkü min Haydar Gümüdür'le benim değil. Şuna üstte elimi tam hazır. Şuna üstte benim. Rabgade nişane gitti. Karmağaydı. Neyse yaz cidkeç. Size çıkar sahaya başladı mı? Benim videolarını kanalınız vardır bakayım da. Peki bu düğünü bunda şaltıra oturganda tüne yorulganda basayım da öyle. Buraya gitem sina tas sayla bulur sina ekstra sayla. Aynen selam. Min startdan nakırganı. Bundan nijnişi smitançıkı varlığını bilmem mi? Bir de sen 8. Mart'ta atvet çıkıyorsar mı? Böyle koç. Прям her puan veren bir sinane.
Hadi karmağalarına görmeyin. Şu üniversitede bir ciddi kişi de nakit nadat işini bilesin mi? Şu üstad elimi очень агрессивный диетleri, наверное, benim bile reportajlarda видели неоднократно, ne bir çay mı? Ne? Kursa oldu, давай. Tıkıldı kanalı. Gülşat'ın üstüne koyana, eliniz neyi kırınız, давайте, давайте. Şimdi bu sayı şehirden, avuldan, beni saylamazsan sen Nalan, bu kandidat nadı saylamazsan aslında nasıl üzeri doğun kıyılır. Bu ne? Şimdi videolar, hem videolarının gündelik sıfatları, hem de en mühimi tatar dilinde yazarlar çalışan. Rahmet benim bile bulduğunuz için, rahmet her vakit. Like'lar bulduğunuz için. Татарстанның танылган вайнеры Накип Надырбечкеев өчен Миша Линия Шарин рубрикаларына алып бара язылышлар саны 34 меңнән артып киткән Айдар Сәбидуллин. Biz avulda элек Әби белән кызларны тамгалыйлар. Хәзер тамгалыйдык, һәр блогерларны да тамгалый башлады. Так, фурсаттан файдаланып, бүтән гүзәл көйләрне мин якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар белән бәйрәме белән кутлыйсым килә. Бәйрәм белән сезгә рәхмәт, сез булганга, без беренчедән, икенчедән рәхмәт шу премия өчен. Рәхмәт үзегезгә. Сезнең алкышлар һәм инновативлар дәвам итәбез. Чираттагы видео. İlkin xəbərlərə, dil həm millət yazmışı, qızıqlı şəxslər, qibrətli yazmışlar, mədəniyyət həm sport yamalıqları, faydalı kengəşlər. Bunlar barısı Şəhri Qozan qəzetəsində. Şəhri Qozan, senin üçün, senin turunda. Şəhri Qozan qəzetəsi akkauntu. Şəhri Qozanın müxbiri Hadi Səmirov. İlk Qozan qəzetə һәм ilk Qozan аккаунт. Біздің аккаунтта 110 мың подписчик, 110 мыңға жете 108 мың әліге қадір ең популяр татар аккаунты газет журналдар арасында. Шуннан да татар тілі аудитория көбейсе, Инстаграмда һәм башка тілі ресурсларда мен үзімгенә дә безнең команда 7 аккаунт алып барабыз Инстаграмда. Якынча 500 меңгә якын. Һәм шул исәптән Марат Нуртович Татарстанның көрәш федерациясе аккаунтында biz алып барабыз. Рәхмәт, бүләк өчен. Рахмат Бизулдин һәм инде безнең соңгы номинант Игътибар Камаран. На самом деле, sizga so'roqlar shunday matbuot tatar tili, shunday talantli продукты, яшьләр тут даже түгел, а я про продукты, которые делают эшләр.
на самом деле совершенно замечательно, Марат Гудович. У меня есть предложение. Нельзя ли такое, правда, очень мощное такое, с настроением, Татарча Шаген Насарге, отлить вот эту награду в бронзе? Золоте. Марат Гудович, правда. Честное слово, потому что у меня такое легкое ощущение, что в недр вроде некий тайф, правда же? Вот, поэтому я понимаю, что экономия, но разве можно на татарском экономить? Я знаю, что вы умеете ценить, и вы щедрый человек. На будущий год это будет так вот, когда держишь, так рука падает от веса. Спасибо большое. Приходите в библиотеку, потому что это место для творческих людей. Добро пожаловать. Спасибо. Рахмат үзегезгә. Инде без шуның белән Instagram блогерлар бүлекләүне тәмамладык. Һәм сезгә бар безнең музыкаль бүлегебез улыбызда Әдилә Әхмәтова Казанга килде яз җыры белән. Әйдәгез әле көчле алкышлар белән чакырыйк. Һәм инде алдагы номинациядә да хаталар булачак.
Ул да булса инде TikTok социаль челтәре турында. TikTok бүгенге көндә иң популяр мәйданчыкларның берсе. Россиядә TikToktагы роликларны аена якынча 40 миллион кеше карый. Бу Instagram белән чагыштырганда да күбрәк. Шунысы сөендерә, TikTokта татар телле контент та арта бара. Һәм безнең бүгенге номинациябыз татарлар TikTokта дип атала. Һәм инде беренче видеоны карыйбыз. Bir yine babağız da sizin kişilikte karşı gelen kılları. Татарларның гореф гадәтләрен, тел үзенчәлекләрен, халык тормышын яктырта торган проект. Язылучылар саны 5 кенә популяр аккаунт. Проектның җитәкчесе танылган педагог, татар фольклоры белгече Фәнзилә Хәким кызы Җәүһәрова. Сезне биргә чакырып калабыз. Шын күңелдән бик зур рәхмәт. Әлбәттә, без катабыз, безнең бик күп кенә билгеле бер тематик контентларыбыз 143 мең, 152 мең, 162 мең кеше карый TikTokта. Безне әлбәттә бик сөендерә. Безнең әле TikTokка кергәнебезгә бары тик 7 ай. Ләкин 7 ай эчендә без Аллага шөкер үзебезнең беркадәр аудиториябызны, татар телле аудиториябызны җыйный барабыз. Төп сүз. Әлбәттә, шиксез бай, искиткеч затлы халкыма рәхмәт. Командама рәхмәт. Медиа агентлыгына рәхмәт. Һәм бер генә теләк. Халкыбызга, милләтебезгә төс тамгалар белән генә тамгаланып яшәргә насыйп булсын. Һәрберебезгә. Рәхмәт, көчле алкышлар. Һәм инде без алга таба дәвам итәбез чираттагы видео. Всем салам, меня зовут Ильнар, можете меня называть, конечно, Маза Фалька, как обычно все меня называют, но лучше Кирак. Меня татар егиты, я бы спросил почему, я скажу не почему, а зачем, но щенки, жизнь без Татарина как космос без Гагарина. Ладно, все, не будем об этом. Uzun turma saytlarga bilmayman, ishlayishimga yaratam. Siz bilan siz o'sha videolarni скорее всего тоже включай. Давайте я sizga 4 разных видоса просто предложу, и вы сами выберете и сами посмотрите, и все, как бы, да? Birinchi variant, ikkinchi variant, uchinchi variant, и to'rtinchi variant. Һәм инде көчле алкышлар астында без сәхнәбезгә Ильнар Идрисовны чакырып калабыз. Танылган Вайнер музыка аккаунтында татарлар, аларның мәдәнияте, үзенчәлекләре турында кызыклы видеолар төшерә һәм язылучылар саны 381 мең. Исәнмесез, бик зур рәхмәт чакыруыгызга, бик шатмын сезнең арагызда булуыгызга. Мин просто нәрсә әйтергә телим. Жить надо по-татарски, не волноваться, не торопиться, и все будет. Аллах бирса. Рахмат. Рәхмәт, Ильнар Идрисов булды һәм инде соңгы номинантның видеосын карыйбыз. Олеся Дмитриева танылган керәшен тиктокер. Үз аккаунтында керәшен мәдәниятен, үзенчәлекләрен, бәйрәмнәрен күрсәтә. Язылучылар саны 20 меңнән артык. Сез барыңызга да иң зур рәхмәтен әйтәсем килә Шамил Мөхәммәтовичка. Ул безне һәрвакыт поддержать итеп тора. Менә булай төшерегез әле, булай дип карагыз әле дип, менә бу блогерларны карагыз дип. Шуңа күрә дә
Tatar milli akauntları üssün, Tatar tili de şular üssün. Şun Tatar kızı kim eken anladınız değil mi? Bu karada. Köşe alkışlar dostlar, haminde ederiz tağın bir tapkır bizim jingüçilerinden kotlap alkışlap alayıq әлі. Bik köşeçi. Özümüzge. Tatmedia Junior tarafından uzdırılған Tomğa премиясын тапшыру кешесі ақырына якынлашты. Haminde барлық жеңүүчүлөрүнү да кутлоо үчүн сахнеге Татарстан Республикасы президенти каршындагы Тиллер комиссиясы жетекчиси Марат Гутуф улы Ахматовны чакырасым килә. Сезнең алкышлар астында. Hayırlı gün kadirli dostlar. İhlas rahmetinin başarısına isketkiş talanlı şahıslar ekensiz. Hem nişeydi fidakarlar şu milletimizge, etelimizge hizmet edesiz. Hem bana Medine Fatih'ime etkende sizin alda özüm nişektir bir türlü buruşlar köpütüyor. Şuşunun kadar matur kumulli halkımızdan soru gün kuruşuna nedir yaptır, ustayıp duran şuşu hizmetimiz bilen biz sizni bahane bitirmeyiz iken. Bana Şamil Muhammed'in özüne de zor rahmet isketkiş tatarcanlı yigitimiz bizning yetakchimiz ham ning qadarigizni mana to'plab shu taqmasatga ishga jiga olgan ham mana festival degan fikri men ixlos ko'nglimdan hublayim. Birgina ko'nglimda nedir fikr qoldi. Ayrat Nazish bizning Danil Safarov bilan borib turgan bir konkurslar bor edi, Tatar blogeri degan. Bular ikisi 2 yilga bo'lib olganlarmi, ikisi birga qo'shib olarmikan? Kelajakda nedir bir zo'r motor sog'li ham endi tege quruq qoshiq og'iz yirtadi deb aytadilar. Shunga ko'ra azrak ajrida bo'laturgan edi. Sizning bilan kelajakda hech cheksiz bizga ishlarga kerak. Mana har birigiz siz o'zingizning istalagan podpishchigingiz bor. Har birisining ko'ngliga kirishga tirishgansiz ham uning kiruv yo'llarini topgansiz har birigiz. Shunga ko'ra birgashlik mana bulay bo'lsa, shushining qadar bizning millatjonli kishilarimiz bor ekan, demak bizning tilimizning, millatimizning kelajagi bor. Ixlos bilan barchangizga rahmat. Biz sizning bilan Rahmet bizga tasvirlaringiz maqsadlaringiz uchun. Hamida do'stlar, shuning bilan bizning Tomg'a so'nam topshiruv tantanasi oxirina yaqinlashdi. Barliq qatnashchilarga da zo'r rahmat aytasiz. Sizlar tatar tilini o'stirganingiz uchun sizga bosh egamiz, rahmat deymiz. Hamida kelasi jarni bizdan bo'lak etib qabul etib olgansiz sahnada Ilgiz Mahiddinov. Aşıkım yol şekesi yaptırıya boylar para kışı kutluğunlar bir gelmem bu dünyada birimizde gelimi sevdiğimle lekime bu dünya birimizde gelimi her soluşta her yırtında Şanda yakın, kışın bulsa yanaşında her soluşta, her yırtında Dağları yüreğin yırtında yok tartınma bu dünyada Nurlu olarak yaşa sular yanar
suda Ergin Muhammadiyevov sizning alqishlar. Do'stlar, aytamiz, hozirda biz sizda qo'rqmasmada shayga shopiramiz, totarlarga shaysiz bo'ldirolmishlar. Mana bunday shoular sizni shay tomonidan shunga rahim etamiz.